Ел азагында өлкәнең һәр яклап үрнәк булган татар гаиләләрен ачыклау Бөтен Россия татар гаиләсе фондының Ульяновск бүлекчәсе һәм Өмет газетасының уртак проекты. Конкурсыбызның шул хәтлек дәрәҗәдә популярлашып китте. Ел сайын катнаша торган гаиләләр арта бара. Менә оештырган комитетка инде аларны сайлап алу да әллә ничек авыр булды. Алар бит һәр гаиләнең үзенчәлекләре бар. Ләкин барыбер инде ярыш булгачак бит җиңүчеләре була. Әлеге ачык конкурс шартлары нигезендә ел дәвамында өлкәнең Өмет газетасы битләрендә шәһәр авылларда яшәүче гаиләләр турында һәр төрле кызыклы язмалар, фоторәсемнәр урнаштырыла. Ел азагында жюри әгъзалары алар арасыннан кем әйтмешли иң генә сайлап ала. Редакциягә килгән һәр хатны карыйбыз. Ул котлаумы, язмамы, мәкаләме, рәхмәт сүзләре язылган хатмы, менә шулардан сайлап алып без инде әлеге гаиләләрне бәйгедә катнаштырабыз. Агымдагы елның сентябрь аенда Россия президенты указы белән Ульяновск шәһәреннән Венера Саддиновага Герой ана исеме бирелде. Алар ире Надир белән 10 бала тәрбияләп үстерәләр. Әлеге гаилә Йөрәк сөре номинациясе җиңүчесе. Балалар безнең көтеп торган, Каждый лан безнең көтеп торган. Менә авырдыр бит инде. Менә 10 бала үстергә торасың, 10 кашык шылтыр табакта шылтырый. Ничек? Авыр качан касталаналар, качан авыры яталар грипп белән, ни белән, шундый касталар белән. Булай бер-берсенә булышалар. Да. Ирем булыша. Әни, сендекан кеше эзләп тотып булмас. Ягатып шундый безнең кичәсен гел ихлас. Әни, сине катлысым килә. Шынлы районы Яңа Тимирчан авылынан Алсу һәм Илдус Хамзиннар гаиләсе авылда, райондагына түгел өлкәдә дә танылган гаилә. Илдус абы зак еллар алдынгы гигант колхозын җитәкләде. Россиянең атказанган авыл хуҗалык хезмәткәре. Булачак хатыны Чордаклы районы кызы Алсуны институтта укыганда очрата. Институтта укыган вакыт түгел мин авылга да кайта алмадым. Авыл кызларын күрә алмадым шуннары. Һәр елдагыча быел да юбилейларны котларга аларның күп санлы балалары, оныклары, туганнары да килде. Бәхетле гаиләдә тордык, үстек, рәхмәт. Укыткан өчен без барыбыз да специалистлар с высшим образованием. Сезнең үрнәкне, сезнең гаиләне, үзебезнең гаиләгә дә күчерергә тырышабыз. Балаларга күрсәтеп, өйрәтеп үсәбез. Китмәклим, безнең гаиләдә 74 елдан бeri мурталактабыз бел. Анарга барсына реалистик үзебезнең балаларны рәтләргә тырышабыз. 55 ел матур гомер юлы узган Фәрида апа һәм Рауил абый ышналарның үз гаилә кануны һәм тәртибе бар. Шул хәлләр бер-беребезне яратышып, бер-беребезгә юл биреп, 55 ел тору бу бик яхшы нәрсә дип уйлыйм. Сагындырган мизгелләр бар, но үкенечләре юк. Шынлы районы Кәше авылы кызы Фәридәнең авылда да егетләре күп була. Ләкин Тәтеш районы егете аның йөрәгенә юлны тизрәк таба. Егетләребез бар иде. Бик зак мәктәп елларында ничегәтергә кирәк инде. Дуслашып җөрдек. Менә Равил абыйың килгәч үзенә тартты инде ничектер. Быелгы бәйгедә Шынлы районыннан тагын бер гаилә катнаша. Икенчесе Сания апа белән Сәйит абый Фәсхетдиновлар гаиләсе. Әлеге яңа гына алтын туйларын билгә бузганнар. Алар икесе дә бер авылда туып үскән, кичке уеннарда җырлап биеп йөргәннәр. Кызлар күп да. Самый яраткан эзләдем, Сания апаны тапты. Сания апаны тапты. Кай ягы белән алдырды ул? Мен сетташ идем диде. Алакабыз белән ул фирмада эшләде. Даяркада эшләде. Шуннан күз төште, Сания апаны. Йөри шулай утыртып йөрдем. Үйдә кайтардым инде. Машина белән. 50 ел ир хатыны булып торучы Сания апаның яшьләргә дә әйтер сүзе, киңәше бар. Беренә бердән юл бирергә кирәк. Юл бирергә кирәк. Кем нәрсәткәне тыңларга кирәк. Үзең үстергән балаларыңнан рәхмәт сүзләре, җылы теләкләр ишетү һәр ата-ана өчен дә бик рәхәт. Бүгенге мәҗлестә дә андый сүзләр күп әйтелде. Мин әтиәнигә бик зур рәхмәт әйтеп китмәкле. Аларга да рәхмәт миңа шундый әтиәнне белгәнгә. Алар сәткәндә чында бик тырыш кешеләр безне аерылырсак тозаларга чыгарды. Әле сәхнәдән котлаулар, бүләкләр тапшыру тәмамлангач та гаилә бәйрәме зак дәвам итте. Бала, аныклар, туганнар мул өстәлләр янында аралашып, җырлап биеп, кем әйтмешли, кояш байыганчы күңел ачтылар. Ульяновскидан Рамис Сафин, Әхмәт Мәдәрисов, Татарлар.